Assalamu alaikum muhterem milletleşler. Bugünkü programımızda biz atına davamında halkımız tırmışında bulgan koy bir vakıgalarını hem yanalıklarını barlarız. Stüdyoda İnsaf Abdullah. Merkezimizin Alim Sport üzerinde tevgü tapkır sosyal şilterlerde uzuvçu Eniler Marafonunun yumgaq kavuşarası öttü. Әлгі проектның мақсаты әнилер için туған тілімізде аралашу, fikir ortaklaşu için meydan buldыру. 28 қатнашушы арасында яш әнилерде көп балалары да бар еді. Толырақ хабаршыбыз Динара Хабибуллина. May ayı beyramlarga boy. Bugünkü şarada Halkara Әниләр көне һәм гаилә көне уңаеннан оештырылган Әниләр марафоны дип исемләнгән яңа проектта катнашучылар белән без дә аралаштык. Мин бик теләп катнашырга эшләп килдем. Башкаларның да ничек үсүләре, тәрбия алымнары куллануларын белдек. Бу марафон безгә бик файдалы булды. Проектны оештыручылар Болгар тәртип радиолары, Татнетны үстерү фонды һәм Казан шәһәрендә халыкка социаль ярдәм күрсәтү комплекслы үзәге. Марафон барышында катнашучылар тәҗрибәләре белән социаль шелтәрләрдә үзенчәлекле яңаша форматта уртаклаштылар. Кемдер шигырь белән, кемдер юмористик яктан, сатирик яктан якын килеп урнаштырып барды, кемдер анда хикәя формасында урнаштырып барды. Белән яшь әниләр белән шушы марафон барышында туганлашып беттек. Моның өчен оештыручыларга бик зур рәхмәт. Һәрбер гаилә үзенең ничек дип әйтим инде язылмаган тәрбия методикасын күрсәтте. Һәм бүген без аларны укыдык та, җылаган чакларда булды, көлгән чакларда булды. Чөнки гыйбрәт бик күп иде анда. Сөендек яшь гаиләләр, эшәр балалы гаиләләр инде күбесе име балалары белән саф татарча сөйләшәләр, бөтенесе аралашалар. Видеолар төшереп, роликлар куйдылар. Менә чын күңелдән катнаштылар инде. Instagram һәм ВКонтакте социаль шелтәрендә әниләр 21 көн дәвамында яңа темага аралашып, актуаль булган мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Көн саен без инде бер төрле тема күтәреп бардык. Иң беренче ана карнында бала темасына башлап, гореф белән бәйле, безнең гореф әдәбиятыбызга бәйле, әтиләр хакында бик күп башка сәламәтлек, спорт, гомумән төрле балаларны үстерү төрле яклар. Татарча сөйләшкән әниләр, татарча үскән балаларны күбрәк белеп, күбрәк танышып, без берәү генә түгел, без күбәй икәнен күрү бик рәхәт булды инде безгә. Рәхәтләнеп, бер сөйләшеп утыру өчен, бер елмаю өчен, бер үзара күңел ачу өчен дә кирәктер инде. Проектның йомгаклау чарасында тамашачыларны бай концерт программасы да сөендерде. Катнашучыларга рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Гран-при иясе бүген Австралиядә гомер итүче Финзия Газизова. Шулай ук Австралиядә яшәүче әниләр белән аралашырга туры килде. Алар да балаларны ничек тәрбиялиләр. Менә шуларны мин үз Инстаграмыма чагыштырып, Татарстан белән Австралиядә яшәүче әниләрнең балаларны шулай ягында тәрбияләү чараларын бөтенсен шуларны язып барырга тырыштым. Мондый марафон беренче тапкыр үткәрелүенә карамастан нәтиҗәсе сөендерә. Бу чара милләтебезне, телебезне, мәдәниятебезне сакларга зур йогынты ясый дисәк дөрес булыр. Дәвамлы булсын. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан. Ул моннан 18 ел элек, дистә еллар буе эшкәртелмәгән басу кырларны, ташларны хәлдә яткан ферма, амбарларны алып, элеккеге колхоз базасында фермер хуҗалыгы оештырып җибәрә. Баштагы елларда гектарыннан 18-20 центнер уңыш биргән кырлардан алар бүген 48-53 центнерга кадәр иген җыеп алалар. Сүзебез Ульяновск өлкәсеннән Камил Идиятуллов җитәкчелек итә торган хуҗалыгы турында бара. Безнең бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин әлеге тынгысыз хуҗалыкта булып, бер авыл мисалында эшне оештыру һәм югары уңыш алу серләре белән танышып кайтты. Без Идиятулловлар гаиләсе яши торган Урыс бидәнгесе авылына килгәндә, Камил абыйның хатыны, хуҗалыкның баш хисапчысы булып эшләүче Франгизапа велосипедта кайдандыр кайтып килә иде. Иреме җалынып торасым юк. Кая кирәк шунда барам. Кырларга да барам. Кем нинди кайсы эштә һәрберсен тикшереп җирим. Велосипедка утырам да көне буе бит 5-6 оборот ясарга кирәк. Бөтен складларга, кырларга үзем
Нің исәнлігім үшін де яқшы. Шулай да алар кырларны карарга бергәләп чыга. Периметрга. Вот санап келеді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. В общем, в общей сложности мында 48 штука чыга. Ә он безнең семена белән чәчкәндә, анда 110. Алар һәр елны язын карлар китеп, кырларда уҗымнар күренә башлауга, әнә шулай икәүләшеп көзен чәчкән игеннәрнең хәлен белергә чыгалар. Барлык кырларны да йөреп чыгып, үз күзләрем белән күрмичән җаным тынычланмый, ди Камил абый. Һәр бер кырда кененә 1-4 тапкыр булырга туры килә. 2002 елда Камил абый хатыны Франгизапа һәм балалар белән киңәшә дә Татарстанның Тәтеш районы белән чиктәш булган Ульяновск районының Урыс Бидәнгесе авылындагы элеккеге җирле колхозның 1200 гектар җирен арендага ала да Хлебороб исеме белән җаваплыгы шикләнгән оешманы терки. Исеменнән күренгәнчә авылда башлыча руслар яши. Шулай да авыл халкы идеологларны җылы каршы ала. Халык белән бергә эшләгәнчән, вроде алар не беләләр. Я, по-моему, мактан минчәтергә может уважают за то, что работаю. Мин иртәне бер 6 тулар 15 минутларда торып китәм. Аннан халыкны эштән кайткачтан азат гына кайтам. Авылда без бит эш бирдек халыкка. Эш бар, зарплатасын вакытында бирәбез. Авылны тотып торабыз. Алар үзләре дә халык белә. Әлбәттә, авыл кешесенә беренче чиратта яшәр өчен йорты, эш урыны, вакытында хезмәт хакы түләнсә, мал-туар асрар өчен азыгы булса, ул булганна канагать булып яши белә инде. Без кышкене эшләр булмаса да увольнять итмибез халык. Анда минимальный белән торалар, минимальный зарплата булып торалар. Әҗәйкене, вот, допустим, сев вакытында, весенний сев вакытында 38, 40, 42 меңгә хәтләр эшләр. Уборка вакытындалар зарабатывают бер 80 меңгә хәтләр бер айга зарабатывают. Без һәр айны бер 22-24ләрендә нигә диткән тарттырган игенне нигә прямүләрне алар китереп капчыкларын калдыралар. Кемгә кирәк яздыралар, әкемнең пасписку алалар, эшләүчеләрнең алар пасписку алалар. И бер көнне бөтен трактор, nimlə машина белән бер эшләшеп йөрибез. Әкемгә күбрәк кирәк инде, алар яздырып алалар. Әйткән сүзендә ноктыручы, һәр уйлаган эшне тормышка ашырырга яратучы Камил абый. Баштагы елларда шәһәрдә эшләсә дә, күңеле һаман авылга тарта. Хәер, хатыны Франгизапада авылда яшәүне кулайрак күрә. Шәһәрдә торганда да тешләр күрәдерем. Ничек кенә булса да авылга китеп, авыл тормышында торырга дип. Менә шул тешләр кабул булды, наверное, инде, әлхәмдүлилләх шөкер. Сер түгел, авыл хуҗалыгында яхшы уңыш алу кешедән генә тормый. Күпчелек очракта аңа табигать шартларында нык тәэсир итә. Ярыйла, биек Тукай әйтмешләй, яңгыр да вакытында явып, җиле дә вакытында исә. Шуңа күрә кайчакта Камил абыйның да кул селтәр вакытларда булгалый. Авыр вакытлар туры килгәчтән, иногда нидә ачу килгәчтән әйтәсең, нәрсәгә бу эш миңа кирәк, нәрсә җитмәгән дип әйтеп куясың да, аннарсына уборкалар беткәч, ниләрне урожай салырга тынасың, җыеп алгачтан, керемне салынгачтан соң удовлетворять ителәсең дә, шулай эшләргә кирәк дисең. Хуҗалыкның игенчелектә зур уңыш алып эшләвенең тагын бер сәбәбе ул фән белән дус булу. Аның кырларында ел дәвамында һәр төрле тәҗрибәләр, сортларны сынап караулар уздырыла. Хәзерге заманда наука шухалер алга китте. Минем задача вот дойти хотя бы на уровень 55-60 центнеров с гектара. Это реально. Тырышлыкның һәм яңа заманча ысулларын кулланып эшләү үз нәтиҗәләрен зак көттерми. Без ниде областьта үткән ел беренче урын по урожайности рапса. Аннан соң безнең самый высокий урожай подсолнуха. Урожайность зерновых засуха булганга булмаса да безнең средний урожайность 32 центнер. Аннан семеноводство килгәчтән соң быел бөтен семена бөтенесе до копейки барда сатылды. И нигә яхшы хакка, ниләр яшминнәрнең килосы 18 сумнан, будай 17 сумнан. Әле җитмәде. Тагын шу кадәр булса алалар, потому что безнең хозяйство знают, беләләр. Нидә семенаны Башкирия, Оренбург, Татария, Самара, Чувашия бездән семена алдылар. Кышкы сезонда авыл кешесенә яшәр өчен эш һәм акча булсын өчен алар берничә ел элек мөгезле эре төрлекләр һәм сарыкларда асрый башлаганнар. Безнең битне семеновское хозяйство булгачтан соң вторые сорта остаются много, примерно процентов до 15. Аларныкы ул битендә нигә товарный зернога бармы, только фуражника. И шуның өчен монда расход өчен терлекләр, в обороте где-то елына бер, наверное, 40-50 оборотта чыга.
Это порядочная сумма. И сарыклар, наверное, bir 400-500 баш. Бүген Идиятуловлар хуҗалыкның үсеше, терлекләр санын, чәчү мәйданнарын арттыру турында уйланалар. Әгәр киләчәккә матур уй-хыяллар белән яшәмәсәң, гел бер урында гына таптанып торсаң, тормыш туктап кала ди. Ульяновск аграр университетының шәрәфле профессоры Камил Идиятулов. Сиңа бер җырлап күрсәтим әле, Камил, тыңла. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар, эзеп бирер кеше. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Казакстан шегендә урнашкан Төстүбә районында татарлар 3нче урында. Соңгы җан исәп нәтиҗәләренә караганда, милләттәшләребез 9% гына тәшкил итә. Татар тормышын җанландыруга үз өлешен кертүче җирле татар милли мәдәни мөхтәрияте. Муса Җәлил исемендәге мөхтәриятның үз йорты бар. Анда дуслык татар вокаль ансамбле, татар тел түгәрәге эшләп килә. Сабантуйлар, гармунчылар конкурсы, Тукай кичәләре үткәрәләр. Төстүбәдән Фирүзә Әбсәләмова. Әминә Нуруддинова татар телен өйрәнү түгәрәге укытучысы. Әминә Кыдыс кызы озак еллар бу җирлектә табиб, эпидемиолог булып хезмәт куя. Татарстанда туып үскән, хәзер инде лаеклы ялда. Бу эшкә ул милләттәшләребез татар телендәге китапларны укый торган булсыннар иде дип алына. 15 кеше балалар белән бергә өлкән кешеләр дә атнага 2 тапкыр түгәрәктә шөгыльләнәләр. Итуган тілсінде болған ин ілекі қандығым, яроқа гүдіп өзім хәм әткәм әнкімне ходам. Тукайның туган тел шигыре ылысы кешесенә дә телне өйрәнүгә нигез. Я хочу научиться говорить по-татарски, уж у нас в семье все татары. Еще есть на телевидении канал Шаян ТВ, на русском Шутник ТВ. Мы с моей младшей сестрой Диной смотрим его по вечерам. Түгәрәккә йөреп, телләрен камилләштерү өчен һәркемнең үз максаты. Татар теле мәктәптә кергәч, без татар хәрефләрен язуларын бик белмидек. Шуннан мәчеткә дә йөри башлагач, онда гарәпчә Коръән сүрәләрен укый башлагач, онда да яңгырашлары татар хәрефләре белән охшый. Шуңа күрә дә кирәк булды миңа татар түгәрәгенең өйрәнүе. Мәчеткә укырга йөрүдән тыш, дуслык ансамблендә җырлау өчен дә түгәрәк ярдәмгә килә. Мин татар автономиясының дуслык ансамбленә йөри башлагач, татар теле бик тә кирәк булды. Сүзләрнең тәрҗемәсен, хәрефләрнең укылышын белергә. Шуларны белер өчен мин татар теле түгәрәгенә йөри башладым. Әлбәттә, барысы да шума гына бармый. Проблемалар да җитәрлек. Китаплар, дәреслекләр җитмәү, методик әсбаплар булмау. Чөнки бик кыен шундый укытучы булмаган кешегә түгәрәкләр алып бару. Былай кешеләр йөриләр, 15ләп кеше йөри, шигырь бәйрәмнәре ясыйбыз. Аннан алар сорыйлар берәр кеше турында сөйләгез әле дип, үзем белгәнемчә инде кайсын интернеттан алып шуларга сөйләймен. Туган тел һәм Габдулла Тукайга багышланган әдәби кичә дә аларның уртак хезмәте. Программаны татар телен өйрәнү түгәрәге укытучысы Әминә Нуруддинова әзерләде һәм Тукайыбыз шигырьләрен аның укучылары укыдылар. Еракта маллар, яйса якында, сөйлибез төрле милләтләр хакында. Дуслык вокаль ансамбле оешканына 5 ел. Катнашучылар арасында иң актив вәкилләре эшмәкәрләр булды. Шәһәр татар иҗтимагый хәрәкәтенең ирешелгән казанышларының берсе татар ансамблен оештыру иде. Хуҗалар үз коллективларының концерт программасын тәкъдим итте. Төстүбә халкы бу очрашуны күптән көткән диярсең. Төстүбә районы татарлары мөхтәрияткә берләшкәненә дә 6 ел. Соңгы елларда милли тормыш күзгә күренеп җанланды. Эшрәт сабантуй ясадык. Монда сабантуйлар ясаманнар 20 ел. Безнең зур эшләребездән гармунчыларның конкурслары 5 ел үткәрәбез. Безнең округта эшләгән эшләргә безне бөтенҗедә чакыралар, ансамблендә беләләр. Үзебез дә катнашып йөрибез. Төрле өлкәдә хезмәт куйсалар да, туган телгә мәхәббәт бер. Шуңа да Муса Җәлил исемендәге клуб татарлар карамагында. Мне предложили вот это здание.
2015 году я потихоньку начал его возрождать. И что сейчас получилось, то получилось. Төстүбә татарларының чираттагы күмәк хезмәте районның Леневка авылында үтәчәк Сабан туена әзерләнә. Оренбур өлкәсенең Төстүбә шәһәреннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Азербайҗаннан кайнар сәлам. Милләттәшләребез күпләп яшәүче ил. Биредә татар милли мәдәни мөхтәрият гөрләп эшли. Милли чаралар уздырыла. Баку шәһәрендә туып үскән Гафиуллова Зәйтүнә Зариф кызы бу көннәрдә Казанда. Без аның белән очрашып, милләттәшләребез турында сораштырдык. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Ерак араларны якын итеп, чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез мөмкинлек чыккан саен Казанга ашкына. Аңлашыла да, башкалабыз алар өчен Мәккәгә тиң. Татарның йөрәге, татарның үзәге шушында. Ә кайнап торган Казан аларда һәрчак кычак җәеп каршы ала. Зәйтүнә ханым Гафиуллова Бакуда туып үссә дә, Казанга һәр даим канатланып килә. Дуслык күперен салган ТНВ Планета каналына рәхмәте чиксез. Азербайҗанда 28 мең татар яши. ТНВ Планетаны без килмереп карыйбыз. Бөтенесе теле ТНВ-ны карарга. Һәр кешегә үз туган теле. Давид. Мен бик яратам үз туган телеме. Биредә узучы милли чараларда бикләп катнаша, җырлый, бии, шигырьләр укый. 22 мартта бездә Нәүрүз байрамы, инде монда да үткәрелгәннәрдер. Нәүрүз байрамы. Без алар белән бергә тоже үткәрәбез. Ничек әйткән, менә чакырдылар безне Нәүрүзгә, бездән дә иске шәһәр бар. Анда чакырдылар безне җырларга. Кинәнделәр, әле сорадылар, таң киләсезме, таң җырлыйсызмы? Әтә без кирәк булса килербез. Шөкер Аллага, без анда бик яраталар. Санга саныйлар. Әйе, күңел 18дә. Татар халык җырлары безне яшәртә ди ул. Зәйтүнә Гафиуллова 1944 елда Баку шәһәрендә туган. Минем әнием, әтием Ульян өлкәсеннән, Дрожновский районнан. Ачлык вакытта килгәннәр катышып инде Баку шәһәренә. Әнием, әтиемнән без 10 бала булган иде. Унысыннан 4 калган иде. Мин ömür буе эшләдем типографияда. Переплетчица дип эшләдем, типографияда да, станокларда да эшләдем. Туган телне ничек тә саклыйсы иде. Азербайҗанда яшәүче милләттәшләребез татар теле укытучысына мохтаҗ. Рус телендә укыдык, Азербайҗан телендә дә без анда урок бирәләр иде, укыйдык. Аларның да телен яхшы беләбез инде анда торгач. Үзара укытабыз, кем белә яхшы татар телен укыта. Шулай, конечно, профессионал килсә лучше булыр иде. Еще күбрәк татар теленә нитәр идек, рәнер идек. Шунысы куандыра. Казан урамнарында хәзер татар телендә күбрәк сөйләшәләр ди Зәйтүнә ханым. Монда килгәндә, әлбәттә, мин үземне кыш кебек монда саныйм, яратам, ишетәм үз милләтемнең телен. Театрга барабыз. Мәсәлән, кая барсак та татар телен ишетәм. Горурланам үз милләтем белән. Диктант безнең это постпред безгә диктант нитте үзе диктовать итте, без язык татар телендә. Мин сертификат алдым. 2 место. Да, татар телендә. Улы Казанда, кызы Мәскәүдә үз гаиләләре белән яшиләр. Зәйтүнә ханым Бакуга ашыга. Андагы мөхтәрият эшчәнлегенә үз өлешен кертәсе килә. Зәйтүнә апа, менә безне бөтен дөнья татарлары карый, ТНВ Планета каналы, алар сезне күрәләр. Менә аларга бүген нинди хисләрегезне, нинди теләкләрегезне, нинди фикерләрегезне җиткерәсегез килә? Мин бөтен милләтемә, кем карый ТНВ-ны, телим аларга, әтергә, балаларны рәтсеннәр үз телләребезгә. Үз телебез кимнән дә ким түгел. Бөтен милләт, бөтен кая татарлар тора, горурлансыннар, без татар дип. Горурлансыннар. Бөтен инде безнең милли ашларыбыз бар. Аларның рәнсеннәр. Безнең милләт бетмәсен. Һәр ердән, һәр тарафтан бетмәсен. Кинәнер идем, мин хәзер ничек әйткәндә, кинәнә, что минем милләтем яши. Мен монда килеп киттем, менә күрдем бу детский садны, что татар телендә сөйләшәләр, детский спектакль куялар. Шунда яраттым. Хәзер үсәм дә миңа не жалко.
Білем, что мен татарларым yaşayacak. Ләйсін Хажиева, Татарлар, Казан. Duymaz ahre menge duymaz, gözlerim sine göre. Сынау, гафу итү, Аллаһы Тәгаләгә якынаю, аның рәхмәтенә ирешү айы мөселманнар уразада. Удмуртия мәчетләренә йөрүчеләр Рамазанда бермә-бер арта. Ижаудагы гыйбадәт йортларының өчесендә дә көн сайын ифтар табыннары корыла. Җәмигъ мәчетендә андый мәҗлесләр 2001 елдан алып гадәткә керде. Олы сынауда булган милләттәшләребез белән үз хәбәрчеләребез аралашты. Ураза тутучы Аллаһка тагын да якыная. Ижау мөселманнарының шактыйның күп сәгате гыйбадәттә уза. Рамазан ай алдыннан чиста мәчет акциясе игълан ителеп, шәһәр авыллардагы мәчетләрдә Удмуртиядә алар саны 26-га җитә, өмәләр узды. Түшәм тәрәзәләре юлып, ишек аллары тәртипкә китерелде. Инде изгойда калепләр баклана. Мәчетләргә охшам намазына ук агыла башлыйлар. Уртак ният белән бер булып ифтар кылырга, таравихка басарга. Күпчелек якын чит илләрдән килеп эшләүче мөселманнар. Үз милләттәшләребез күбрәк булсын иде дигән теләк бар. Субханалла, яшьләр киләләр. Яшьләр киләләр. Бу мәчеттә безнең картларыбызрак, яшьләр күбрәк. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Бик күп туганнарыбыз киләләр, садакалар алып килергә монда киләләр мәчеткә. Күбесе урысча сөйләшәләр, аңлабайбыз инде дип. Шуның өчен менә балаларны өйрәтергә кирәк иде инде хәзер. Дингә кердек, әлхәмдүлилләһ шөкер, үзебезнең телебезне саклап калдырырга кирәк иде. Мәчет ашханәсендә эш кайный, казаннарда аш пешә. Ашчылар, юратлар, ярдәмчеләре, хатын-кызлар. Көн сайын 500ләп кешене тукландырырлык ризык пешерәләр. Бөтен кирәк-ярак кул астында булганда бер кыенлыгы да юк диләр. Шушы көннәрдә пылау пешерер өчен электрга килгән тагын бер олы казан кайтарылырга тиеш. Юратлар һәм хатын-кызлар өчен өстәлләр аерым залларда корыла. Табын бойда шул ук вакытта ураза тотучыга авырлык китерлек артык ризык та юк. Табын әзерләүчеләр үзләре дә уразада. Сәрия апага 75 яшь. Күптән инде ураза тотам, әлхәмдүлилләһ. Пенсиягә чыкканчы ураза тотканым, тотадырым инде. Көн җиңел уза, сизмәй дә каласың. Эш булганга. Конвейер күбек эшләйбез бит инде. Бик тату эшләйбез. 11 кеше булай эшләйбез, көн сайын инде сәгать 2дә киләбез. Ифтар табыннары көн сайын Ижауның 3 мәчетендә корыла. Аларда 1000нән артык кеше авыз ача. Чыгымнарны мөселманнар үзләре күтәрә. Авыз ачыру көннәрен изгой башланган юк бүлешеп бетергәннәр. Bütün rızıklar temli. Rahmet yolsun. Oğurlarga bir нык әйбәт эшләйләр. Үзәк мәчеттә бер көн авыз ачтыруга 35 мең китә диләр. Республиканың башка шәһәрләрендә дә күмәк ифтарлар гамәлдә. Рамазан айы мөбарәк айы, Аллаһ субхана ва тааля ничек әйтә, инде Коръән ингән ай, һәм Рамазан аенда кешеләр инде әлбәттә күбәя. Рәхмәт ишекләре ачыла, мәчеткә йөрүчеләр дә арта, әлхәмдүлилләһ. Намазларга килүчеләр дә арта. Бездә Глазов шәһәрендә инде бүтән уңайлыклар бар. Бездә уку залы кулланыла инде. Шул ук ифтар мәҗлесләре үткәрелә. Анда безнең кухня бар. Кухняда бар мәчеттә ясалган бүтән оборудование, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде ашарга пешергә дә инде я учакта пешерелә инде билгеле урында җайланган инде. Бу елда элекке елларда шикелле без әлхәмдүлилләһ Аллаһның рәхмәте белән ифтарларны үткәрәбез. Көн сайын Аллаһ шөкер эшмәкәрләрдә өлеше керә, күбрәк инде безнең гади халык. Кемнең савап аласы килә, Аллаһ шөкер. Машга районында бар Пешас авыллары, Сасмак авыллары, менә тирә-юньдә Аллаһ шөкер, аларда да былтыр әгәр дә бер ифтар үткәргән булсак, быел инде күбрәк, мен әйтәм, әйдәгез, күбрәк иштирик. Менә Аллаһ шөкер, Сасмак авылында иш мәҗлес үткәрү планлаштырылды. Можга шәһәрендә Рамазан айы кысаларында балаларның кул эшләреннән ярминкә оештырганнар. Керемнең 40тан бер өлеше мөселман мәдәнияте үзәге төзелешенә бирелә. Мәчетләрдә, вәгазьләрдә Рамазан айы фазиләтләре турында сөйлиләр. Хроник авырулары булганнарга ураза тотмау тиешлеген искәртәләр. Ифтар таравихларга килергә өндәп торалар. Авыру сәбәпле ризыктан тыелып тора алмаучылар да гыйбадәткә килә. Гаилә белән йөрүчеләр байтак. Ифтардан соң савыт сабаны җыярга булышучылар табылып тора. Табыннар җыштырылып, аш-су әзерләүчеләр дә таравихка җитешә. Рамазан айы ярдәм айы ул.
Таравихтан җәяүләрне, аеруча өлкән яшьтәгеләрне шәхси транспорты булганнар утыртып алып китә. Азат абыйны 5 ел инде Александр исемле туганы Изгойда мәчеткә үз машинасында йөртә икән. Үзе дә исламны кабул иткән. Мәчетләр саны да арта. Быел Удмуртиядә тагын 2 изге йортны ачу тантанасы көтелә. Ижадан Фәнзия Зиядинова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Алдагы көннәрдә дә сезнең белән күрешеп, шатлыклы хәбәрләр белән генә уртаклашырга язсын. Сау булыгыз.